Selam dostlar. Benim sizge şoqqatqıç yanalığım var. Siz işittiniz mi әле? Казансу елгасында дельфин күргәннәр бүген иртән менә. Валлахи дип әйтәм инде. Кстати, сезнең газ плитәсендә ни сөт кайнаган. Әле сез үтүгезендә алырга оныткансыз. Һәм менә бу җирегез җилкәгез име? Бөтенегезнең унга буялган. Selam dostlar. 1 апрель инде бүген 1 апрель ышанырга ярамый минем бер сүземә дә. Ләкин хәзер әйтеләчәк җөмлә 100% дөрес булачак. Безнең бүген аш бүлмәсендә пәйда булачак җырлы, матур гаиләбез. Ул да булса Зиянгировлар гаиләсе. Айгөл, Илмир, Зиянгировлар. Тараппадаппам. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр, саулармысыз? Ассаламу алейкум дип әйтәм. Шуны матур итеп җыйгансыз. Әйе. Чәчләрегезне, Вакыйгасына туры китереп. Аена туры китереп. Әйе, Аллаһка шөкер. Тоткан уразаларыз кабул булсын, Алайса дип әйтик әле. Амин, амин. Ни хәлләрегез бар? Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер, шакырдыгыз килеп җиттек. Буш кул белән түгел, һәр вакыттагызча шәй белән сыйланырга, тәмле итеп ашарга, авыз ачарга. Бик дөрес эшләгәнсез. Ифтарга алдырабыз. Алла бирсә. Вот. Ифтарга калдырабыз. 1 апрель. Менә симәвәт. Менә шулай. 1-0. Син шәшеңдә чыккан монда бу ягыннан. Булса бу. Ярар, мин моны истә калдырырмын менә әле. Кара, әллә ничек иттеләр бит, Алдадылар, үзенә. Яхшы, миңа бит инде бу. Әйе. Игә алып кайтып китәм. Ничек? Юк, әгәр кичкә кайтып калсагыз, монда. Без кичтә килербез. Авыз. Безгә кунакка килергә җыйнасыз менә. Ләйсән, әзерлә. Алла бирсә. Әзерлә. Тагын плюс 2. Ничә кайдадасыз? 4 Бишәү. Бишәү. Әйе, 3 плюс 2. Ишенчесе кайчан туды әле сезнең? 4 яшь тула инде. Шул вакытта туган бит инде ул. Узган яшькә бит инде менә ул турда. Так, бик күңелле тапшырып булырды дип ышанабыз. Шулай да алдасагыз да, алдамасагыз да, мин сезгә хәзер дөрес мәгълүмат әйтәчәкмен. Пәйда булачак монда безнең ике төрле ризык пешерер өчен продуктлар, яшелчә, җиләк, җимеш монда. Сез икесенең берсен башта сайлыйсыз. Кем ашурмасында күбрәк Ул пешерә? күзгә күренеп тора торган була Ул инде. күзгә күренеп тора, әлбәттә. Сайлыйсыз да. Анасын берсен пешерәсез. Әле аңарчы кемгә дә булса шалтыратып киңәш сыр яласыз. Ярый. Алло, бар теге кем әле сездә? Балдыз монда, киленме, әниме, кемнәр бар инде? Үзебез килен иш. Әйе. Кара син, ярдәм ит әле безгә дип әнә шулайрак. Кемнәндер ярдәм сорап, киңәш сорап, аннан соң инде пешерәсез дә, тапшыру ахырында мин күрсәтәчәкмен сезгә нәрсә килеп чыгарга тиешле иде башта. Телефоннан әгәр дә чынлап та шулай булса, булган очракта гына сезгә тапшырыбызның генераль партнеры булган Кукмара Витоса заводыннан әлегә Кукмара табасы блинница сезгә бүләккә булачак. Узганда нәрсә белә? Узган тапшыруда шулай ук блинница түгел иде анда. Икенче төрле зуррак таба туры килде. Ләкин шул кадәр уңдык ул табадан. Менә 1 ел буе хәзер иртән беркемгә дә бирмичә үз кулым белән тотам, үз кулым белән алып куям, теге табаны, әйме Кукмара табасын. Овсяна белән пешерәм мин. Иртәнге якта. Шул хәтле тәмле яхшы. Белмим. Реклама итеп кабул итегез. Юк, ышанмауда түгел инде. Кайбер кеше бит аңламыйча тимер щеткасы белән кыра башлый. Кайсы бер кешеләр ул булат. Яхшылап, чүпрәк белән әйбәтләп кенә сөртеп алып куям, иртән тагын алам да бер тамчы майсыз шундый яхшы пешерә. Айгыр шундый матур дип әйттем. Кулланылган. Шын күңелдән әйттем. Әйе. Я, аңлашылдымы? Аңлашылса, без моны алып куябыз, чөнки теге кызыктырып тормасын. Ураз аткан кешеләр янында кызыктырып тормасын ди. Без рәхмәт тагын бер тапкыр тапшырыбызны башлыйбыз. Я, Зиянгировлар, менә шундыйрак ризыклар бүген җиңел булып киттеме? Беренчесендә кәбестә тавык, йомырка, финик бар менә, финик. Яшелчә, җиләк, кыяр, яшелчә. Укроп, салат. Монсында иң мөһим ингредиенттер миңа калса, диге белән балык. Һәм творожный сыр да бар әле. Бөтенесе дә мөһим инде монда. Әйе. Мин була ошалар бик җиңел рецептлар. Без башта уйлаган идек, менә бу якка күз төшергәч тә, мин әйтәм башта ифтарда финик белән авыз ачалардыр. Аннары соң менә шулары белән салат ашыйлар микән әллә дип. Ләкин хәзер бит инде экзотик салатлар бигрәк популяр.
әллә инде уйламаган нәрсәләрне салатларга кушасың. Шуңа күрә менә шушы финик һәм тавык сочетаниясе кушылмасы дип әйтик инде. Кызыклы булыр иде, тәмле, үзенә күрә бер шундый. Жик телисез, Тәм бирер иде дип уйлыйм. Амса. Бу якка килгәндә, минем дөге күргәч, менә шушындай кызыл балык күргәч, күз алдыма ни өчендер безнең балалар бигрәк яраталар инде, япон кухнясыннан кергән суши, роллы дип атна ахыры җитте икән, роллы дия башлыйлар. Кызыл балык минем менә шуның белән инде бер төрле ассоциацияләшә. Шуңа менә монсы кызыграк, мутныйрак, яшәрчәрәк булыр дип Кызыл уйлыйм. балык тәмлерәк булыр иде. Димәк, утысына тукталабыз, шулаймы? Әйдә. Ярар, алайса аласыз телефон, хәзер үк. Бер кешегә шалтыратып киңәш сорыйсыз. Менә без шуны сайладык инде, монсы әйтеп торма. Сайладык, менә ничә кирәк берсе-берсенә төзәргә. Нәрсә эшләп була гомумән дип сорый аласыз. Әй, менә шундый ингредиентлар. Кем бар андый кешене? Кем ул андый кеше? Башкортстанның Нефтекама шәһәрендә яшәүче, минем белән бергә укыган, бер төркемдә укыган иптәш кызым Гиздуллина Ойгөлгә шалтыратабыз. Без аңа Нурей дип эндәшәдерик. Кыз фамилиясе Нуриева Айданың. Телефонда да шуңа күрә Нурей дип язылган. Мин аңа Нурей дип эндәшәм дә аңлый ул алыр дигән ышанычта. Тулай торакта торганда гел кызыл балыктан ашарга пешерә иде. Шуңа күрә. Громкага куябыз. Безнең кешенең телефоннары шалтырый. Нурей. Олса Башкортстанда 2 сәгать алда бара. Менә сиңа. 3 баласы бар аның. Шуңа күрә үзегез аңлап торасыз. Сөйләшергә. Икенче вариант мөмкинме соң? Әлбәттә. Алайса Илмирның бер туган апасы Илмир апага шалтыратып карыйк. Ул укытучы. Сез Илмирамы? Әйе. Илмира кебек. Ул апа. Шапаларның мотны диләр. Нәрсә укыта? Олса татар теле әдәбияты. Татар теле әдәбияты укытучысына мин уйлаганым. Кимендә. Әйе. Әле аларның да вакыты юк менә, укытучы бит ул. Һәр вакыт эштә. Алло, Илмира апа, сәлам. Привет. Ничек хәлләрең? Ничего, үзегез? Әйбәт кенә бер көйгә без сиңа тәмле көрәш студиясыннан шалтыратабыз. Әйе, саулармысыз? Монда Булат Бәйрәмов та басып тора әле. Ачуланмасагыз. Хәерле кич, хәерле көн, хәерле. Әйе, сезгә дә шулай. Менә безгә ингредиентлар бирделәр тәмле көрәш тапшыруында. Һәм менә шушы ингредиентлардан якынча нәрсә пешерергә мөмкин, синнән киңәш сорарга әйттеләр. Шуңа күрә мин атап чыгам да, үзеңнең күз алдыңа нәрсә килә? Иң беренче, шуны әйтерсең. Монда бар менә салат, петрушка яфраклары, кыяр, свежий дип әйтәбез инде, әйме? Дөге, пешерелмәгән әлегә, творожный сыр, кызыл балык, тузланган булып чыга инде ул, әйме? Һәм кукуруза консервированный, һәм помидорлар, черри, кичкенә помидорлар. Нәрсә булырга мөмкин бу, ничек уйлыйсың? Бар ингредиентларында кушырга кирәк инде, әйме? Әйе, монда ул бер ризык булырга тиеш. Нәрсә булырга мөмкин, ничек күз алдына китерәсең? Нәрсә ясап була моннан? Башта салат килгән идәсең, башка дөге дә булгач инде. Берничек комачалап тора шуңа. Юк, дөгене салатка кулланалар бит. Нигә алай дисез? Менә бар бит. Крабовый салат, анда гел дөге. Так. Белмим, Башкортостандагы дөге салаты ошаганы булмады, бәлки Татарстанда бардыр, но салат минем беренче уем инде, әлбәттә салат килә инде күз алдыма менә. Ничек ул? Сез уйлыйсызмы, катлы салат дип уйлыйсызмы? Турап кынамы, кушып кына яшьләргәме? Катлы эздер инде, дөге дә булгач, шул килә инде дөге булгач. Беренче каты нәрсә алайса, нәрсәдән башларга менә? Шуны ярдәм итсәгез. Миңа калса дөге. Балык. Балык. Әйе. Төптән башларга кирәк. Бу үзенә күрә шуба була, шулаймы? Менә әйе. Дөге белән шуба була. Әйе. Ярар. Шуба бар, тәмәне шунда. Әйе. Менә хәзер ярдәм иттегез. Әйе, әзрәк күз алдына килде бу. Һәм яшелчәләре белән бизәргә диринде. Әйе, истә. Ярар, Илмир апа, рәхмәт яме. Ярдәмең өчен. Үзегезгә бик шат булдым сезне ишетүемә. Хәерле көннәр сезгә, бәйрәмнәр белән. Особенно үземнең аегымны чын күңелдән котлыйм. Рәхмәт.
Рәхмәт ясын. Уңышлар. Рәхмәт Эльмира апа. Рахмат, Эльмира апа. Келегез Татарстанга дөгеле салат ашарга, яме? Allah birsa, Allah birsa. Қонақ етіп жіберіміз. Рахмат. Рахмат. Яра көп итеп сәламнар, яме? Лейсән Димаеваны да шын йөрәктән котлыйбыз. Шушы Рахмат, бәйрәмнәр белән рахмат, котларыгызны рахмат. да. Рахмат, рахмат. Менә бит. Сау булыгыз. Яра, Сау пока-пока. Сау булыгыз. Уйлаганча килеп чыкты инде бу булар. Әйе, мин Планлаштырганча, әйе. Мин башта уйлыдырым нәрсәдән башларга дип, менә беренче сынапта балык дигәч, минем күз алдыма шуба килә бирде. Менә күз алдыма менә бу тәлинкә диме? Балык. Нәрсәдер, шот. Миңа калса Мин шәп беренче килеп чыгачак. беренче слой бар бер рис булырга тиештер белем. Мин ни өчендер балык өстән Дөге калырга барга тиештер тиеш. күз алдына А, килеп. ну Мин дә шулай ярар, дип беләм. ярар, булды. Всё. Булды сезнең шәһәрчебез киттек әйдә. Я, без инде эшне башлыйбыз. Дөгене куйдык пешерергә. Әйе. Пешерергә куйдык без аны, нәкъ менә Кукмара кәштерүленә. Кәштерүлче генә. Шундый матур. Шундый матур, шундый Миниатюр. миниатюр. Ара, беләсеңме анда менә иртән бутка пешергәнчик рәхәт ул. Әйе. Менә- Күз алдына китерәм. Ул Парланып бөтен гаиләгә, пешерә. әйе, ул гаиләгә җитә бит ул. Бөтен Шулай. гаиләгә җитә. Безнең андый бар. Икәү хәтта. Ну, ни өчен икәү? Әгәр дә мин өйдә бер үзем калсам, башта берсендә пешерәм, аннан соң икенчесендә. Син бәлки Юып берсен тормыйсың. биреп торасың. Әйе, менә шул. Юып тормасы. Я, дуслар, мәдәгез, сез эшне башлыйсыз. Нәрсәдәндер монда инде эштә әллә нәрсә юк кебек. Бу бик җайлы, гади рецепт булды кебек. Чөнки аңлыйбыз, бу да эш бала үстереп, Шулай. күрәсеңдер эшнең Күрмәгәнем әйе, юк, күрмәгәнне дөрес дип әйе. Шуңа Күрмәгәнем күрә юк. җайлы гына рецепт сайлаганнар. Безнең редакторларыбыз аларга зур рәхмәт һәм көрәшәсез, башласагыз була эшне. Тапшырыбызның генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Әлеге шәп заманча, тиз һәм тәмле, рәхәт пешерә торган табаларны, кастрюльләрне, сез казаннарны анда әле походный шундый котелоклар да бар. Ай-яй. Барысында ала аласыз интернет кибет аша ярдәмендә, игездән дә чыгасы юк, китереп бирәчәкләр. Яисә үзләренең фирменный кибетләренә барырга мөмкин. Кукмарада бар фирменный кибетләре, Казанда 1/4 адрес буенча. Аның беренчесе ачылган Павлюхин урамы 114 адресы буенча, икенчесе Рихард Зорга 11Б. Бу Горький парк Сәүдә үзәгенең беренче катында. Шулай ук Мусин урамы 23Б кварталда һәм инде Авиа төзелеш районы һәм шул якка чыгып китүче авылга кайтучылар, баручылар керә аласыз. Ленинградский урамы 27 адресы буенча бәхетле кибетенең беренче катында менә шул Кукмара табалары. Синең Әле белән монсы бер, әле сез күрмәгән нәрсә бар бит. нәрсәндә? Күрмәгәнемне күрдем дисең. Кара менә монда, лавашница. Ай-яй. Хәтта алып күрсәтә алам. Нәрсә күрелмәгән әле моңа кадәр. Кара нинди зур диаметрлы. 350 мм диаметрда лаваш белән кыймак иртән ишле гаиләгезгә Әй, искиткеч. менә дигән күкәй табасы, йомырка Әй. табасы пешерә аласың менә. Бәлки монда. урыннары бик алыштыра Шаурма менә кирәк. монда. Ха? Шпаргалка да бар. Шаурма ярата бит хәзер балалар. Әйе, шул. Нәрсә иштеме? Бәлки урыны белән алыштырасың ди. Юк, аны мин калдырам. Бер тапшыруга, Үземә диген. ул тапшыруда үзем катнашачакмын. Үзем белән үзем көрәшеп, җиңсәм дә үзем алам, җиңелсәм дә үзем алам. Яхшы, әйбәт. Әнә шундай шәп ниләр чыга башлады, күрдегезме? Табалары. Аларга инде зур рәхмәтне Зур белдерәбез. үсештә инде, зур үсештә Кукмара. Шулай. Я, сезнең үсешләр ничек соң? Әйдәгез менә 1 ел вакыт узды сезнең белән, 1 еллык без сөйләшкән идек, күңелле Әйе. әңгәмә. Бәр булган иде безнең сезнең белән. Менә 1 елда нинди үзгәрешләр булды? Концертлар куябыз дип әйткән идегез, ул вакытта әзерләнәбез диеп Әйе. булдымы? Беренче сольный концертларны куйдык, Әйе. куеп карадык, үзебез өчен дә кирәк иде. Шуннан соң барбер җан сорый, тән сорый концертлар кирәк безнең өчен. Башкортстан Республикасында берничә районнарны алып, без инде алда үзебезнең сольный концертларны куйдык. Инде концерт Үзегез канәгатьме? Менә Беләсең, менә шул атмосфера, сәхнәдәге тузан дип әйтегендәйме, менә шул бөтен әйләнеш, барыш, ул барыбер безнең икән аңлашыла. Күренә, сизелә, һәм инде шунысы да рәхәт, беләсеңме, җырлар икенче төрле бара, энергетика халыктан икенче төрле килә. ул сиңа гына килгән тамашачы бит. Әйе, дөрес, Син дөрес. яратып, хөрмәт итеп килгән тамашачы бөтенләй башка инде.
Ничектер ноябрь, октябрь ахырларына туры килсә дә, барыбер Башкортстан Республикасы районнары безне җылы итеп кабул итте. Тамашачыларга бик зур рәхмәтлебез. Әле Татарстан белән нәрсә уйлыйсыз? Хәзер менә ярар алдагы планнар. Татарстан буенча гастрольләргә чыгарга планда бар, ләкин без үзебезгә әз генә вакыт алырга булдык. Запас вакыт дип әйтик инде. Ни өчен дигәндә, барыбер менә тәҗрибә үткәреп караганнан соң, әйтеп бит инде беренче концертлардан соң, медийность дигән әйбер ул үзенең зур ролен уйный дип әйтәсе килә. Кешеләр безне белми дип әйтәсе килми, кешеләр безнең җырларны бик яхшы беләләр. Статистика буенча менә сөйләшү буенча караганда, аралашканда бит. Ләкин мәсәлән, безне йөзгә нәкъ менә шул җырчы җырлый дип уйламаган идек дип әйтүчеләр күбрәк. Шуңа күрә без бер төрле шулай сөйләштек тә, аралаштык та, Татарстан районнарына чыкканчы бер ярты елны үзебезгә менә шушы медийность юнәлешендә әз генә үсеп, Алла берсә, аннары ныгып, көзлектә дөньялар тыныч булса, исән имин булсак, Алла берсә, әкренләп кенә шушы эшебезне дәвам итәргә дип. Амин, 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 шулай булсын. Ашыккан, ашка пешкән булмасын өчен. Изге моратларыгызга, теләкләрегезгә ирешергә язсын. Амин, амин, рәхмәт Булат. Сезгә дә әйтеп куйым әле. Безгә Сезгә дә. Шундый ук планнарыгыз, шундый ук максатлар. Амин, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Чынлап та инде ул артист кеше, җырчы кеше инде ул сәхнәдә җырларга тиеш. Шулай. Шуңа җәмәгать, әгәр дә күрсәгез хәзер афишаларын, ишетсәгез, рекламаларын, барыгыз концертларына, җырлары матур, сөйләр сүзләре бар, тормыш тәҗрибәләре бар. Бар. Җитәрлек. Шулай. Я, шулай ук сез әле бу бер ел эчендә бер яңалык бар бит. Безнең минем коллегаларым да булдыгыз. Хәзер сез TMTV телеканалында яшьлек тапшыру яшьлек тавышы тапшыруын алып барасыз. Шулай. Ничек ул менә, ничек? Зур рәхмәт әйтәсе килә. Телевизион тәҗрибә. Иң беренче чиратта зур рәхмәт әйтәсе килә TMTV телеканалының җитәкчеләренә, бездә менә шундый инициатива күреп, талант күреп, чакырганнары өчен, аның ансыда бик мөһим роль уйный бит инде. Урамдан теләсә кемне бит чакырып булмый алып барышырга. Инде без үзебезнең тәҗрибәбез бар безнең, банкетлар булмасын, концертлар алып бару форматында дип әйтик инде. Һәм телевизион тапшыру алып барырга чакыргач, мин бер төрле үземдә зур җаваплылык тоеп, Илмир үзенекен яңадан әйтер, кызыксынып килдем. Ни өчен дигәндә, барбер һәр нәрсә син тормышыңда эшләмәгән әйбер дип әйтик инде, әйбит, ул ниндидер зур үсешкә илтә бит инде. Мен әйтәм, шуңа күрә тукта барыйк әле, моның аша үтәргә кирәк дидем инде. Һәм беренче съемкалардан чыккач та, кеше бит инде ардым, каушадым, ничек чыкты икән диде. Мин күңелемдә шундый хис булды, гомер буе телевизордан тапшыру алып барганмын диярсең. Хәзер менә шул съемкаларны Байбулат шалтыратканны көтеп кенә торам. Шул көнне килегез дигәнен генә. Шуңа күрә бу минем амплуа. Сине ишеттек. Эмир. Беләсеңме, менә мәсәлән, ничек булды? Әгәр дә синең тапшыру, ул бер төрле импровизацион, бит инде лайм бер төрле теге сценарийсы юк, ничек үзенең алдан әзерләнгән сораулар, я булмаса планнары, син аны беләсең, без аны белмибез. Шулай бит инде. Яшьлек тавышына килгәндә, анда инде безгә алдан сценарий җибәреп куялар, син укыйсың, танышасың. Миңа менә монысы инде бер төрле җиңеллек бирә. Ошый. Киләсең, синең әзер программаң бар. Укыйсың, җырчыларны игълан итәсең, һәм инде ул телевидение барыбер икенче төрле кичереш, һәм инде ул тәҗрибә безнең өчен. Ләкин минем шуны да әйтәсе килә, программа буенча гына эшләү ул һәр вакыт үзен аклый торган әйбер түгел. Һәр кеше үзенең күңеленнән, үзенең характерыннан нәрсәдер кушса, ул тагы да яхшырак, тагы да матурак, тагы да тамашачыга кызыграк материал килеп чыга дип уйлыйм мин. Сценарийны үзгәртәсезме әллә? Юк, үзгәрткән булырсыз менә сценарийдан сидер. Карыйсыз да. Ошап җитми икән. Син җимлә түгелме? Син алай сөйләшмисең. Кеше бит инде син сөйләшмәгән, синең ничек сөйләшкәнне халык белә мәсәлән дип әйтегеме? Мәсәлән. Син сөйлисең бөтенләй башкачарак. Әле бу ышанмыйм әле мин моңа. Тиктер ихлас түгел кебек. Шуңа күрә кайбер чакта теге җимләләр үзгәртеп куясың, үзегезгә туры китерергә. Табигый булырга кирәк бит инде, тамашачы белән. Әле без бүген тәмле көрәш тапшырында бер төрле үзгәртергә дип килдек әле. Тәмле көрәштеме? Әйдәгез әле үзгәртүдән башлыйк. Тәмле көрәшнең бүгенге алып барышлары, бүгеннән һәм киләсе чыгарышларда
Юк, бу очракта беләсезме? 1 апрель. 1 апрель шаяртуы бу чын мәгънәсендә, чөнки миңа калса тәмле көрәш чын мәгънәсендә инде Булат Байрамовның исеме белән ул тулысынча беркән дип уйлыйм. Мәлу? Сине Bilmem seni kim güne alıştıra alır iken alıştırılık bulmasın. Alıştırılık bulmasın indi o. Asıl tabırlar. Tapşırı uzun ömürlü bulsun. Sana selametlik. Amin. Rahmet. 10 yıl bitindi. 10 юбилей бе. Aha, yaxşı data bu, yaxşı data şu mənasında. Zor data. Şuna görə юбилейni də yaxşı kişilərinə çağırabız indi biz. Rəhmət indi. Юбилейni yılda. Var etin yaxşıların ona. Tak, balalar nəsə işləyirsin? İş bitdi önləmdə, qara. Мен өзімнен конторап қойдым. Xatının oğıraq turrağan beyt. Мен мына шулай зур кисәкләрне ашарга Қош, бірге қошқаш көрінмей. Яра. Tamam şey. Сіздер пішіранған сені мұнда. Шынап пішіранған ол? Қорқып қана қазір. Яrar, 1 апрельде. 1 апрель, шыната, бір-біріңізден шаяртасың, шаяртқаныңыз бар ма? Нелер, розыгрышлар, алдағаныңыз бар ма? Бүгін алдадыңыз ма әлі біріңіз? Yok, Ay, qar yağған, қызыл qar болған, тігісі болған, мынсы болған деп. Bir-birimizге қарата олай шаяртулар болғаны жоқ. Миңа қалса 1 апрельде олай планлаштырғаным жоқ менің. Біздің арада андай болмады, менделеркен теге студент вақытларында ярамаса, андай елларда инде шаяртулар. Мәселен, не істе қалғаны, ненде шаяртулар? Бәлкім коллегаларыңыз. Мен мектеп елында өзімнің оқытушыны бір нендей сұраусыз, тәқдимсіз директорға жіберген едім. Директор yanına келіп кірдім, директор мені қарап тұрам, мен қарап тұрам, нәрсеге келдің деген шекілі етіп енді. Сізні директор шақырды деп мені жіберген, мен ашыл менің көңілге кіріп қалған. Сен ұлшын кетті ме? Мені қызық болды. Сен әлекті ме андан соң? Ол қаты лекмәді енді, лекен 1 апрель болғаш ғафу еттілер, олай қаты бәрілші болмады. Сен нешінші класстайдың сыныфта? 3-ші. 3-ші? Әйе. Енді 3-ші сыныфта шоң дейдің мұны сен? Әйленшік жүрәт еткенесің әлі қорықмыша? Әйе. Сен нәрсе есте қалды? Мен бір дұсқа шалтыратып, мен тәм сенің машинаны қойды. Мына шында дей. Мен тәм анда yoğul, мен шында тұрам как раз. Менің көз алдында мен тәм алып кеттілер сенің машинаңа. Эвакуатор білен. И бұл такси менен тұрмаған, шантығы орнына келіп тұрмаған машинаның. Тұрыға такси алып кеткен бұл штрафстоянкаға. Әйе, мен тәм шаярттым. Ну, әзіне орынсызырақ болды, жойсызырақ болды аның алдында, но сонан кейін шырақданып күліштік. Шаярта беріп, шаяртырға керек. Әйе, орыны білен. Яра башқа шағарға жібермегенсің бейді әлі? Әйе. Ансы да бар, ансы да яқшы бұл. Ең істе қалғанары шул. Біз ауылда, яшедерек елға бойында, біздің ел сайын, яз айында батыр айы дейінде. Батыр айды бұзар кетеді, там су басадыр ие. Әдетте 1 апрельде бик су басмыдыр. Ол апрель орталарында, 15-20 апрель келер. Қайсы бір еліне болды 1 майға да, білесіз шулай деп сузғаны болды. 1 апрель бірсінде шулай ұяндық та, әбізге ол бейремейді. Шынки 1 апрель, әгерде біздің су басса бармайбыз. Әйе. Анда әнемісің кімдір? Біз кеткен су басқан дейін. Теразыға. Қарадық. Қар, бітнесе түп-түніш, бірінде суда жоқ. Календарға қарасам 1 апрель. Мәктепке барасы бар екен деп, шылай. Әлі бірсінде тағын егер шығып жібергенлері, біз бірсінде ял болып, ял күні болып, көрші шәһәрде, Ижау қаласы енді ол, қонаққа барған япаларға, олап айтып, асқа кімдер келген, шынды бір алып келгенлер, бар түшіп алып, мәні ғызәлі дейіп, міндер тәміне ебір алып келгенлер дейіп, біз енді түшіп, қарайбыз, мұны қарайбыз, yok, ondan sonra tek balkonda 1 апрель балақайлар десем шылай. Статистика бойынша бар өміне шаяртулар, сенекіде, Елмердің менекіде болашақта ешірақ болған әйбет. Әлбетте, қазір түгі алдаула бек әлденсе yoqtar көбегенде. Сенде нейім пішіранған әне? Ярар. Yok, сенде сен ойладың, нейім пішіранған деген. Сен футболға қорадым, мен шында шулды білядым. Ярар, балалар. Ненде өзгеріш бір елда? Балалар Аллаға шүкір. Нәрсе ішледілер? Нәрсе ішлемеділер? Үселер. Инде ұлы малай паспорт алды бұл ел. 14 яшыны тұлтырдық.
артка борылып карыйбыз да, безнең балалар микән бу дип аптырыйсың. Һәм һаман да әти әниләр кабатлаган сүзләр искә төшә. Һәрбер кеше үзенең гомере дәвамында яши барган саен хатирәләргә бирелеп, күңеле белән һаман да шул я мәктәп, я студент елларында кала дип сөйлиләр бит инде. Менә шуның мәгънәсендә күңелне үзгәртеп булмый икән аны. Менә шу балага карыйсың да, 4 елдан соң бит инде ул өйләнсә дә аңа каршы килә алмыйсың. Шын егет Илмир белән бер буйда искиткеч күстимәсен исән саулыгына шулай үстерергә язсын дип телибез инде. Реклама ясады тизгенә. Белә бит минем дә уртанчы кыз. Быелны паспорт аласын әйе. Әле ул гөрмәде ләкин ул белгерә. Быелны ала берсә, әйе. Менә шулай иттереп. Кыз шулай әле музыка мәктәбенә йөреп тора инде. Анда артык үзгәрешләр юк. Пиано. Әйе. Уйныймы инде? Алла Семеновна белән уйныйлар. Уйныйлар. Ничәнче класста? 2. Юк, музыкаль ничәнче? 2. Ну, алайса инде көйгә охшаш берләр чыга башлаган. Этюдлар, музыкаль произведение алып, инде ноталарын танып, арпеджиоларны уйный әле уйный. Кай вакыт фортепианода уйныйлар, кай вакыт укытучысы белән нервысында да уйныйлар, бер-берсенә төрлечә булып куя инде. Укымыймсың, әйтмәдем, нигә сез мине монда? Юк, аның беләсеңме, чын күңелдән бер теләге бар иде, дөресен әйткәндә, менә музыка мәктәбенә укырга кергәнче гимнастика белән шөгыльләнәсе килде инде аның. Шул хәтле гимнастика дип инде. Менә мин дә шулай уйлыйм инде. Кая гимнастика, кая фортепиано? Менә безнең ничек әйтергә инде. Улы малай бит инде иртән-иртүк чыгып китә хоккейга, инде ничә ел буе. Һәм булар көне буе мәктәптә, өчесе өч җирдә, 3 бала бит. Берсе бер мәктәптә, Амилә гимназиядә, Анур бит инде садикта, балалар бакчасында. Һәм әгәр дә ул баланы да яңадан гимнастикага бирсәң, сәгать кичке 9-да гына өйгә кайтып керә торган. Ну, инде. Иртәдән алып инде. Мин үземә теге иртән маңга язып куям, таксист дип китәм. Берсен иртәсен кайтып, икенчесен иртәсен анасын теге ишенсен вакытыдан иртәсен монсы илткәндә уже тегесен алырга кирәк. Анысын тегесен алырга кирәк, анысын алганнан соң илтергә кирәк. Аны дигәндә кичесенең вакыты җитә алып кайтып куясың, кичесен кайткач тагын теге уртанчысын алганны тагын кире алып кайтасың. Шулай. Кайтасың сәгать 11. 9-нчы ярты. Әйе, шуңа мин әйтәм, кызым, әйдә йөреп карыйк әле музыка мәктәбенә, бәлки ошап та китәр, күңелең халәт үзгәрер дип йөртә башлаган идек. Барыбер шул гимнастиканы сөйләп куя инде, минең күңелендә калды ахырсы инде баланың дип, үземне кайчак бер төрле битәрләп тә алам инде. Ләкин менә нишләтәсең инде. Булар бит нишләп. Тегендә уйный да. Видео куеп гимнастика ясап ала. Анасын уйный да. Ясый. Гимнастика ясап ала. Интернеттан үзе табып. Әйе, менә интернет сиңа ярдәм итсен, җәмә. Икенче каттан дөп килгән тавышлар ишетелсә, ни эшлисез анда дип кычкырам инде мин кайчак. Менсәм, Амилә анда бию гимнастик белән шөгыльләнә. Әле повезло сезгә кешеләр, күршегездә алар яшәми. Әйе. Теге бер кат өстә яисә. Без яшәдек күп квартиралы өйдә, күп этажлы өйдә. Безнең күршеләр астан да, өстән дә чиратлап кына менәләр иде. Хоккеист бит инде һаманда шул клюшка белән, кәшәкә белән тегендә монда һаманда шайба бәрү бар иде. Шуңа күрә безнең нәрсә икәнен беләбез. Күршеләр безгә түздиләр инде заманында. Астагы этаждан каттан минештергәләштерергә. Булгалады. Яра җәмәгать, безнең эш тәмам диярлек. Хәзер безнең дигән аласына калды. Дигән алып, без инде нәрсә эшләгәнне күрсәтербез берничә минуттан. Хәзергә теге түзгәнне күрсәтербез. Әйе, алар. Хәзергә тәмле карашы бездә реклама. Я достар, ТМТV телеканалда тәмле караш тапшыру дәвам итә. Безнең Зиянгировлар гаиләсе нәрсәдер монда ясамакчы булалар. Тырышалар. Килеп чыгырга тиеш. Нәрсә була ди безнең? Балыкны бит турага кирәк, шулай ук. Шулаймы? Әйе, ул телемләп кенә куеп булмый инде аны. Чөнки порция белән алган вакытта ул барыбер әзрәк зур кисәкләргә булса турап куйык дип әйтим мин. Дип әйтүем. Яра. Эш булсынга инде, эш булсынга шулай эш. Тик тормаска инде, эш пушмасынга. Яра, аңладым. Иҗат турында сөйләшә буласы кирәк инде бераз. Аңлашылды, балагыз фортепиано дип, берсе хоккей. Тепшеге балалар бакчасында, Алланың рәхмәте име, балалар бакчасы бар әле. Әле бар. Узун яллар булса, кот чыгып тора. Мин әйтәм, яшерен батырын түгел, укытучыларга, тәрбиячеләргә көн сайын рәхмәт әйтеп җырларга әзермен. Алайда 4 яшь тулып килә, иң кызык чаклары, иң рәхәт чаклары. Сөйләшә башлады, теге бөтен нәрсәне кызык, бөтен нәрсәне сорый, почему, нишләп.
Ең қызық шақ, ең рахат шағы. Ең рахат шағы түнне құшақлап жоқлағанда енді. Мына шундай бақытты мезгілдер һәр кешегә дә насип булсын. Амин. Амин, амин. Иә, жырлар килгән. Инде яңа жырларыгыз бар. Нинди жырлар яздырасыз? Хәзер инде һаман шул мәхәббәт темасы дибез инде. Хәзер халыкта менә соңгы вакыйгалар дан дип әйтик инде. Хәзер моңлы жырларга да ихтияҗ бар дип әйтик. Шулай да бар инде, ну шулай да менә әле бигрәк тә шулай кискен кабул ителә. Әле күптән түгел генә бер тиз җырыбызны яздырган идек. Элтер. Әйе. Синең кошагың, назлы кошагыңда дигән җыр инде ул әйме. Һәм аның белән бергә чыгардык без менә әкрен җыр. Әле аны музыкаль площадкаларга куярга өлгермәдек, әле радиога дагы бирмәдек. Ләкин менә экспертларның тыңлавына, әйтүенә караганда, Бу теге халык эксперты инде. шулай дип әйтик инде, әйе. Музыкада аңлаган, әзрәк бер төрле тенденцияларны аңлаган кешеләргә тыңлатып караганнан соң, ул җырның киләчәге хайран булырга тиеш кебек. Ни өчен дигәндә, мәхәббәт темасы түгел, киресенчә аерылу темасы. Әйбет. Һәм аның көйдәген салмак беренчедән, һәм без бит инде парлы җырчылар җырлаганда һәр вакыт ничек кабул ителә, ул идеаль мәхәббәтне күрсәтә торган, шундый гаилә кыйммәтләрен күрсәтә торган җырлар дип әйтәбез бит инде, бит көтелә. Ләкин статистика белән карасаң бит инде җир йөзендә бөтен кеше дә гаиләсендә дә бәхетле түгел, төрле чаклар була дип әйтәм инде. Теге аерылышмыйча гына да тормыйлар, төрлесе була. Шуңа күрә без инде менә шушы теманы үзебезгә алып карадык. Без аны үзебезнең концертларда бу җырны шулай ук җырладык. Ул шул югары ноталар белән Зур диапазонлы җыр дип әйтелгән. Диапазонлы җыр белән җыр бит инде матур, яхшы кабул ителә. Шуңа күрә ул җырда әле Алла Менә кызык инде тыңлап карыйсы килә инде ул җырны. Кемдер бар арада дип атала. Хәт кушымтасында бер кисәк кенә тыңлап, бер үзегең генә булса да тыңлап карыйсы килә инде. Йолдыз Миңнуллина, минем бер төркемдәш кызым, Так. бергә укыган кыз. Текст авторы инде. Тексты да, көйе дә аныкы. Бер йолдыз төн белән сөйләшә, җиде юлы чатында алар гөл янәшә, мин сиңа өндәшәм, уйларым кылларга тарала, бәсләнгән җаныма җитми күк һавада, кемдер бар арада. Менә шундый мотив. Һәм өскә менеп китә, өскә. Анда и ахырдан теге кульминациядыр инде. Булачак. Хисләр. Хыйс. Икенче октава си нотасы булачак. Бар икән әле иштәсезләр. Бар икән күрәсезләр. Шул. Булдымы инде безнең монда? Әйе, кирәкле ингредиентларны без турап әзерләп куйдык. Дөге пешеп чыкты. Халыкка вәгъдә иткәнебез хәзер эшлибез дип әйтә, ничек эшлибез әйе. Без эшлигән дип бер нәрсә күрсәтик. Һаман турыйбыз да, турыйбыз. Сөйләшәбез дә, сөйләшәбез. Мәсәлән, баштарга булдык, дөгедәнме? Башта матурлар өчен дип әйтик инде. Аска менә шулай салатны куеп калдырыйк дип уйладым мин. Әйе. Планлаштырдык. Шулай әйтик әле. Менә бу. Син гадәттә аш бүлмәсендә эшләгәндә булышамы? Элмир дигән Студент вакытта Хайрам маташа иде. Менә хәзер бик түгел шул. Как только кияүгә чыктым, шуңа. Шуңа дип Үзгәрде. Шуңа. Кара әле. Ансың үзгәрә икән ул ирләр, әйме? Шулай үзгәрә. Юк, кара әле үзгәртә белән торгач бит инде. Урамда нәрсәдер син. Казан ас. Синең бармы Күкмара казаны, а? Әйт әле күземә карап әйт. Юк, казаны юк. Безнең барбекю зонасы бар. Булсаны. Анда уже мишләре бөтен нәрсәләре бар. Булсаны, булмагай тагы. Менә теге син әйтмешли, кар сату белән шөгыльләнәбез. Ярый. Барамысың булай бизнес? Бара, булай алучылар байтак. Әле менә бүген шалтыраттар, мин кайтып җитәм ди. Быел бигрәк тә уңдык кардан. Оңдык. Минем быелны теплицаны җимерде. Ай, эләкте төшчәдән. Яхшы түгел. Вакытында күрәмәгәндәме? Әйе. Әйттем, мен сиңа кияү диде. Әйткән. Юк, әйтте. Әйтте, ләкин ничектер. Син җырладыңмы соң? Әгәр белгән булсам, әгәр белгән булсам, шул пластикның тишеләсен. Әйе. Шул кар әйтмим инде яра. Тиште. Мне кажется. Яра металл конструкциясы исәннәсе. Самое главное. И шуннан соң бер эксперимент формасында подвалда
Әлі сен подвалда бармы не? Бар подвал. Алла. Әбиден иске паласын китерттереп, торыслар алып кайтып, шул паласын элеп куйдык та карандаш белән ворота төзедек. Шунда шайбасын бәрәдә. Шаймы не? Яңа шөгыль уйлап чыгардык. Хоккейист малай кызган. Ие, хәзер Ул вратарь түгел инде. кешеләр. Yok, Повезло вратарь. нападающий. Нападающий. Нападает. Сол яктан. Шуңа күрә ул уйнарга өйрәнде, аның белән бергәләп мин әзрәк шуырга өйрәндем. Шуңа Оста подвалыңызда не ясыйсыз килмейсің? Ясалма бит, ясалма бизлаук та ясап була хәзер теге. Пластик. Планнар күп, әллә нәрсәләр ясыйсы килә инде булар. Планнар күп, теләкләр күп, планнардан бигрәк. Әмма дә ләкин барысы да бер әйбергә килеп төртелә. Битмесезләр шуңа. Шу бер-бергә килеп төртелә. Бер әйбергә килеп төртелә инде. Шул. Әйе. Килеп төртелә. Ярар. Алайса, карале син подвалны алганнар булып чыга түгелме син монда? Банкалар саклый торган. Менә шуны Банкалар әйтәм. шунда. Әле дә конструкцияны минем күргәнем юк, шулай менә дип шуңа күрә соралдым. Син төшкәндә ул подвалга. Юк, әле ул конструкциядан соң төшкәнем юк. Анда нәрсә икән мин әле. Банкаларга барып җитергә может әле анда ни. Шәргә куркам дисеңме? Теплицагыз бармы, алдыгызмы? Бар, теплица бар. Качан куйдыгыз? Теплица бар иде. Бар иде инде. Әйе. Төшәме или? Төшә, туктата. Теплица бар иде. Юк, туктата, подожди. Теплицагыз бармы? Теплицабыз бар, Аллага шөкер, менә беләсеңме, сире нәрсәдә кар ватмасын өчен Теплицаны тегендә аралары еш булган сатырга кирәк. Асы да бар. Теплицаны кар ватмасын өчен теплицаны Сатырга кирәк. Юк итәргә кирәк, әйбит. Әйе. Менә шул Нишләдең? ешылыклары дип әйтим инде, ешрак булган саен ватылу моменты куркынышы юк дип әйтик инде. Ну минем металлны измәгән бит, минем теге пластигын ваткан. Мен бер Шуңа- Яр алыштырасы булар ничә дәсең инде. Димәк. Шулай язган димәк. Шулай язган ай. Барбер чистарттым Чыгасы акча булган. Менә уйлап Җитәме әллә шулай гына? Яхшы. Аннан соң менә бу безнең җәмәгать катлы салат булачак. Ну матур булачак бу. матур Әле булачак. син бит әле нигездә бик күп. Мин хәзер син урында булсам, менә моның өстенә тегене итәрим. Чөнки синең кыярың күп, нәм итеп, җәясенә ут чаушы кыяр. Кыяр өстендә матур итеп, Бер кат творожный сыр итмибезме дип әйтәм мин. Итәбез, без яратабыз творожный сырны. Я буламысың? Була менә бу творожный сырны җәйү бик җайлы түгел. Җайлы түгел. Ләкин инде шулай шәнешке белән әз генә ярдәм итеп Мәсәлән, эшләп чыгарып була. куябыз инде, куябыз. Ингредиенты булса кулланып буланы. Иң мөһиме шулай. Бәлкем безгә аны болгатасы гына калгандыр. Битмесен бергә. Шылдыр-пылтыр шулай бер. Майонез Шулайдыр бар, инде шулай хаманда матурлыгы. Алай җиңел була инде ул. Әйе. Матур булмый инде ул. Мин дә шулай дип уйлыйм. Әнә хәзер 100% кыяр кирәк. Мин дә шулай Чөнки уйлыйм. беләсең, монда яшеллек бар. Әйе. Ул яшеллек калырга тиеш астарак. Менә бу мәсәлән кукуруза һәм дә помидор астында калырга тиештер дип уйлыйм. Җитә, булды бит, кулландым. Булды, әйе. Кыяр. Так. Кыяр в студио. Карагыз әле, 1 апрель дигәннән без әйтәбез бер уен уйлап алыйбыз менә, диме? Әйдәле. Аның өчен уйлый башларга кирәк. Мин сезгә бер бирим дә бар инде. Тагын икенче бирим менә уйлап чыгардым. Исхуду берәр мәзәк сөйли башлыйбыз, һәрберебез берәр мәзәк. Калганнарыбыз шул мәзәкнең ахырын белергә тиеш. Мәзәк минем Синең коньяк. Синең аңладыгыз инде эмоциялардан. слабый ягың инде. Әйе. Истә калмыйм әле. Таңларга яратасың күбрәк. Тыңларга да яратам. Әле мин беләсеңме, теге белемем буенча филолог булгач, мин һәрбер әйбернең мәгънәсенә төшенеп тыңлыйм. Ул көлгән кеше көлеп туктарга мөмкин. Мин әле аны тыңлыйм үземнең башымда гына. Теге тамырын, ен, фигыльләрен, Нәрсә әйтергә теләгән бу? Шуңа мәзәк бу хәтле минем жанр түгел. Сразу әйтәм. Бер мәзәк беләсеңме? Эксперимент рәвештә ясап карыйбыз. Әйдә. Эшләш без. Димәк, мин башлыйм һәм син дәвам Әйе, итәсең. менә әйтәсең, ахыры чык биткән булат дип әйе. Әйдә. Бер күрәзәче бер иргә әйтә икән. Так. 50 яшькә җиткәндә сине хатының көндә тиргәячәк, әрләячәк. Балаларың сине тыңламаячак. Акчаң җитмәячәк. Теге карап торганда. Аннары Мин аңладым, ахырына син беләсеңме? Аннары сиңа 51 яшь булачак ди. Син ничек уйлыйсың? Таратам. Мин бит әйтәм бит, мин әле башында торам.
Аты мен білмегенім, шулай боласын деп ойлап тұратыр әлі ердім. Мына теге ерге айты. Ай, Ильяшка мына. жеткенде сенің Сен Ильяшка ақшаң жеткенде болмайшақ, хатының сені гел тергеп тұрашақ, балаларың тыңламайшақ. Аннары? Ильяш жеткен шанақ сен Ильяшты болашақ. 51 болашақ. 51 бол. Логика енді, Логика мені шулай, мәзәк бит күлдіруге тиеш. Ну, демек сенің, сен анасың 51 болады еш еме ол. Демек сенің бой берін бітмейшек деген сөз бітінде. Алға да бұдақша болашақ. Аңладың ма? Шулайдыр. Ауыр екен сен айма. Шерге қатының айма. Шулайдыр. Мен олдан оқ айтып Менің қойдым. қаттың қыт келе. Шуға көрі сена сөйледім. Ақырат жеп сені. Әлі ішлерге қошасын, Мен ішлемеше білдім. тыңласам, ек Онлары? Анлары. Онлары елешесің? Деп етті де. Яқынша. Дұрыс. Yok bu senin sözün ya. Ярый bu, ярый. Ярый мәзәк bu, әйбәт болды. Анлары елешесің. Қызық болды бет алай. Әйе. Көрдің демек сенің вариант қызығырақ. Даже хатының келді. Ну, шыл менікінен не Мен күлейін ойлап тұрам көресің ши деген. Yok мен мәзіклерде көп білу бит ол зиянлы. Дұрыс. Сіздер сөз силе дегенде еске түшмей әлі ол еме? Дұрыс. Yok, Ансылгенде әйе, келешем. кинәткіне. Исте қалдырам деп кіне исте де қалмай әлі. Иске қолғанларын кіл сөйлеп болмай тұрғанлары есте қалашыламын. Ярамай тұрғандар. Ярамай тұрғандар. Силерге ярамай тұрғандар. Қарама тұр шықты бұл сені. Мен атеге мәзәк не деген төшшені еске алғашын де әр уақыт сол іш киеу тұрында. Менің бет іш қыз мен ашыл іш киеу қызық бетінде. Әйе. Білесің, ойында әлі қашан бұрынғы мәзәк бетінде. Теге киеулері қайтып. Шелерде әбей білен бабайға енді қонаққа бітінісі де бір күнді. Қазір не? Бұл төшшілары енді төшші деп сөйлеймін дейме? Қыздың анесін текшіріп қарын киеулерімді нендер әйген деп. Әбей енді біз. Әбей текшіріп қарын деп. Ішкеніз бағдар бетінде. Бірінші күнді қабетін шеклар атар, екінші күнді әбей шалт дегенде. Қиы бола бітіне шындай суал атыран. Қиыға шумада, уяналар бітінесі кияу көре мұна теге, әбей деп әбейін тартып шығара. Екінші күнді теге уяналар, дегенде Жигули машинасы, электрге силенген мәзәк. Әйе, аңладым. Анасының теге тағын шума бұл, екінші күнді ұртаншы кияуы құтқарайынды мұна. Мұға мотоцикл алып бере теге. Урал мотоциклы болсан енді. Қазір үшінші күнді тағын әбей секірі әлі бір кеуін текшіп қарысы бар бет. Секірі, білесіздер бейтін ақырын? Білем. Білесіз ме? Сен, ішкен бар ма? Секірі де, сөйлеп тұра. Так, бұл кеуге машина, ұртаншысына мотоцикл, мена велосипеті. Құтқармай. Әбей бата қысқасы. Екінші күнді. Сөйлеп бітер нәсе бұла? Екінші күні де бар мені ана? Бұла. Әбей батты бетінде. Ақыры бар. Жоқ, мен анысын білмеймін, ұнтқанмын. Кеші киеуден соң, екінші күн... Міне, кеші киеу құтқармады енді қазір, әбей батты. Нәсе болады тағат бір түн ұзғаш. Тігінде Мерседес машинасы. Мерседес машинасы. Яратқан бабайы. Ема сөзі бар екен, яратқан әбейіңнен деген. Ашылсын қамын екен, әлі қошам. Міне, келешесің ме? Сөзі керек екен. Мәзәклерді, міне, ең мұхимы бет сөз зұр күшке ие. Нендейдір сөзіні алыштырып қойдың екен. Ейсе, ұнықтың екен. Ол бек қызық түгел. Міне, меннен де қызық болмады. Сол сөзін аттым, онда теге киеулеріне yazып қоядыр бит ол. Яратқан киеуге әбейсіннен. Яратқан зұр киеуіме әбейінен. Ұртаншы киеуге әбейсінен. Дұрыс. Мұнда яратқан түпші киеуіме бабасынан деп. Әйе. Тара-тара-там. Бұл да жамағат. Біздің енді мына шындай салат келіп шықты. Бик матур салат. Меңа қалса. Біз аны кешке ифтарға қалдырбыз. Есе біздің Эльмир ораза түгіл бұғай. Ол ашар. Ифтарда бірге ашарбыз. Ифтарда бірге ашарбыз. Қазірге желеп қышытқаны бұға сөз береміз. Сәлем дұсқайларым, сәлем жанықайларым. Бүгінде мен Жилек апағыз сізге кеңешлерімні әйтірмін. Сіз язып барығыз, яки исте қалдырығыз емі? Сөз оңайынан күлкі күні білен сізні күлдіре алырдай вақиғалар күнде болып тұрсын. 32 тішігізні көрсетіп, дүнияғызны ұнытып күлерге вақыт табыңыз. Қазір кеңешлерге көшейік. Язлар жету білән аяқ асты юшлене. Гірлеуклерні урап узам дегенде гіне аяқ суға шоп ілеге. Аяқ киімін жеңелгіне кептірім десәгіз, ялғышып та батареянына қоймағыз жанықайларым. Ең яқшысы, ішіне искеге жет қағазны юмарлап тұтырыға. Ondan аяқ киіміне бейлі тағын бір лайфхак.
нашар исләрне диге тутырылган берничә тамчы эфир мае сибелгән янчыклар тиз арада бетерә. Күн сумкаларыгызга яңа сулыш өрим дисәгез, битне дымландыра торган крем белән бер кат ышкып алыгыз. Сумкагыз сезгә рәхмәт әйтер. Кышкы киемнәрегезне салдыгызмы инде? Җиләк апагыз әкренләп язгыча киенә башлады. Кышкы кием дигәннән аларны көя ашамасын өчен әфлисен кабыгын киптереп, шкаф сайын куеп чыгыгыз. Көянең аппетиты моментында басылачак. Ярар дускайларым, тәмле нәрсә күп булмый ул бүгенгә шулар яме? Сезнең белән киләсе очрашуларны көтәм җанкайларым. Пока-пока. Тапшыруыбыз дәвам итә. Безнең бар сезгә сорауларыбыз 1 апрельгә шунда кызыклы шунда менә кызыклы сораулар. Стандарт булмаган җавап көтәбез шул сорауларга. Мәзәк кебек булса. Мәзәк кебек булса инде, мәзәк кебек. Мәзәк кебек Кемнең булса. мәзәге кебек. Мәсәлән, 9 филне ничек тотарга? 9 филне. Куып. Ничек куып тотарга аны? Шулда 9-ны. Ничек тотырга? Ничек тотарга аларды? Юк, ничек тотарга менә? Бер-берсенә белеп куйра. Әйттем бит. 1 апрель Ничек менә 9 филне тотарга? Нәкъ менә 9-ны. Юкмы башка вариантлар? Юк, минем бөтенләй юк. Башта 10-ны тотарга да насын берсен җибәрергә, синдә 9 кала. Алай икән. Кыш көне нәрсә карсыз тора алмый? Урам. Юк, монда логик җавап көтелми. Монда логика кирәк. Нәрсә карсыз тора алмый? Нәрсә карсыз тора алмый? Нәрсә карсыз була алмый? Дисәк тә була. Кыш карсыз була алмый. Юк, кыш көне. Кыш көне. Кыш көне нәрсә? Үй түбәләре карсыз була алмый. Юк, бу бик Карсыз була алмый. Бу бик җиңел. Бик җиңел. Бик җиңел җавап. Икенче төрле Менә бик җиңел менә. Ул менә монда күз алдында инде. Менә Кар бабай. Хей. Бу конкурс минеке түгел. Кем утырган килеш сериалы? Машина йөртүче. Автомобиль йөртүче. Юк, сериалы, юк. Отырган. Lan ayta хәтта йөрүч. Йөри инде. Утырып торган йөри инде, әйдә. Шахматист. Молодец. Аллаһка шөкер, молодец. Бер сорауга җавап бар. Бар. Филдән соң бик авыр Нинди булды. тәлинкәдән кичке ашны ашап булмый? Ватык. Мине батырдылар. Нинди тәлинкәдән кичке ашны ашап булмый менә? Дөрес әйтәсең бит, якын йөрисең. Ватык булмаса, Ватык булмаса? йыртык. Юк, Йыртык Тату. булмаса, нинди тәлинкәдән? Сай тәлинкәдән. Менә аша. Аша? Буш тәлинкәдән. Менә молодец. Тара-тара-там. Ирең акыл икән. Әйе. Ул бит ак белән кара туры килә диләр. Шуңа күрә кайсыда Алай якты. түгел. Ой, димәле булат. Яңгыр. Кайтасы да Булат бар. ой димәле. Мин мәктәбемдә яшәргә. Так. Яңгыр яуган вакытта карга нинди агачка килеп куна? Яңгыр яуган Юеш. вакытта карга нинди агачка килеп куна? Каенмы имен? Менә мен күз алдына китереп торам. Әйтәм бит, менә минем уйлавым шундай. Юеш диде. Молодец. Молодец. Юк, минем алдан әйтмәгәнем җавапларны. Так. Аңладым мин. Нинди ризыкны икенче икмәк дип саныйлар? Бәрәңге. Монысы инде. Монысы инде. Монсы логик җавап. Су өстеннән ничек йөреп була? Йөреп була ничек су өстеннән? Су өстеннән чигереп була. Мин тыңлап кара торыйм әле. Ничек йөреп була су өстеннән? Йөреп була бит инде, ну. Но, Сорауны башкачарак бирсәм, шундук җавабын беләчәксез. әйдә әле, башка чара биреп кара әле. Кайчан су өстеннән йөреп була? Боз өстеннән. Менә дөрес. Красив. Булган. Кыш көне йөреп була. Без катсабыз. Кайчан. Yo, кайчан йөреп була, yo. Кыш көне була инде. Боз өстеннән. Нинди су өстеннән ничек йөреп була? Башта без дип катырасың, аннан йөреп була. Елгадагы су. Иң кыска ай исеме. Май. Февраль. Нинди кайсыктан килеп карыйсың инде? Февраль. Иң кыска ай исеме. Инде ул дөрес әйтә, Юк, исем димәде бит ул. Иң кыска ай диде.
Исеме Ең дейді. қысқа ай исеме дейсе, май. Ең қысқа ай исеме дейді ме? Исеме дейді. ме? Исем болашы Май май. болсын. Май Май болады. Ең қысқа болады. ай. Февраль. Февраль. Оның исеме? Жоқ, мен қара ең қысқа ай, ол нендей ай? Февраль. Жоқ, оның исеме? Май. Май. Болды аңладық. Ай. Логика жоқ. Ну, мұнда май деген емес, бір алдысын келгені. Аха. Оларны әзірләп була, тик ашап булмый деген. Әзірләп була, ашап булмый инде менә. Әзірләп бола, ашап болмай. Жоқ, Печен. була ашап. Жоқ, сен ашамайсың бітін. Ашайсың, Печенді әне. сен әзірлейсің. Әнә Әміреген бар сен аны ашасы. Жоқ, ашамайсың. ашап була, була, ашап була. Ашам Пешенне. бітті бүгін. Дәрес. Әйе. Әәә. Әйе. Келешен. Болды. Хәзер на десерт. На десерт, Дайгара. десерт. Айгөл Зиянгеровдан анекдот. Ну, біз кілсін әйде менә. Чисто біз кілсін әйде. Сен сөйлеуіңнен әйде. Мен де бір- Мысқыл етмәгіз әлі. Мен Әйде, әйде. Әйтем бит, хәтта искере төшер алмайм. Мен чөнки яратмыйм бүтүнәй мәзәкләр. Менә мәзәк темасы миңа кызыклы түгел. Менә қара театрды. Әйме. Менә Илмир сөйләсен Театрда- Бір ир Әйе. киімнәрін алғанда екен, теге гардеробщицаға 100 сум бергенде. Хәтта хатыны келгенде, "Нишап сен аңа 100 сум бересің? Сен 100 сум?" Хатын тауышланма. Ол миңа менә деген шуба берді, мә киеп әйтте ди. Я қызық бит инде, мен сен реакцияға қарайым. Нормально. Юк, менә дөресен әйтәм, әйбәт. Менә ирләр җыелса бит инде, мәзәк оясына әверелә бит инде, һәр аралашулар, берсен уздырып әйбәт. Мин алар менә күлешкәндә дә шуны карап торам. Нерсесе кызык инде, нерсесе бар иде шуны. Ботаник идең мәллә ул? Юк, миндә синдром отличницы бар әйе. Менә шу, Әйе, шулай ма? бар. Аларның шулайрак була. Алтын медаль, кызыл диплом. Менә. Қарап, білдім ме? Қайрат аларың шабда. Мен просто хатын алды түгел. Диагноз Білесің, бар. ол тәрбиеден де келедір деп ойлаймын. Ол бит ол гаиләдән Көлергә барыбер ярамаган менә кайсыр гаиләләрдә Самолет бер-берсенә көлергә көлү, шаярту бар. Юк, Мәсәлән, аларда юк. Юкмы? Сөйләүче юк. Yok, тағы бір нәрсе сөйлейді менә. Ниде хам? Сен машина ерте білесіңме? Ертем. Рөлдересіңме? Йөрим. Мен, короче, не? Қызлар оқидар инде. Қызлар инде. Инструктор сұрау бере. Найди күзалына кетіріңіз. Сіз машинаға отырдыңыз. Кетіп бардыңыз. 5 шақырым ұздыңыз дей. Һәм шунда еске түсті, машина ашқышығызның үйде қалғаны дей. Нешесіз дей? Бу теге сорауның давамы не? Бу Yok, мәзәк. мәзәк. Yok. Bu мәзәк. Сорау сиңа бирәләр. Нешесіз дей менә? Нишлисез ди? Нишләрің сен? Сен нишләрің? Білмейм. Yok, менә барасың, 5 шақырым инде уздың. Машина ашқышы үйде қалған екен. Узып булмый бит инде. Машинаң әйбәт икән, ачкычсыз кабына икән. Мына теге 30 кеше қалған. Шу 30 кешенең берсе әйткән. Мин машинадан чыгып карар идем, кем кайсы җилләре минем машина әйтеп барды икән дип. Килде! Все! Миссия үтәлде. Ярый аңлатып шәйнәп бераз торгач. Я дусларым, дускайларым, менә шундый салатыгыз килеп чыккан, конечно, молодцыйсыз. Рәхмәт. Ул яктан менә чынлап та бик матур. Булат монда әле форма булса, менә мондай 4 почмаклы форма булса, шуның эченә генә җыясың, әкрен генә салдырып аласың даннары, һәрбер кат күренеп торар матур булып. Юк, монда да күренә бит инде. Юк, матур, миңа калса матур эшләнелгән. Ләкин без әле хәтта артык мәшәкатьләрәк тә эшләгәнбез генә. Ул бөтенләй бик гади, бик җиңел салат икән. Салат менде ул нәрсә бар икән. Аның исеме дә хәтта бар. Poke-bowl дигән. Покебол. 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 Баскетбол түгел инде, менә мондай нәрсә. Боwl нәрсәләр түгел инде. Бу кайнар ризыкка охшап торамы соң бу? Юк. Салатмы соң бу? Басын ортасында син әйткәнчә ортада Әйе. формада. Калганнарын дөгенең формада калдырганнар да ортада. Калганнарын кырыйларында. Анасы моны былгатып башлыйсың. Әйе, япон стилендәрәк оформляйткәннәр инде. Тапшырыбыздан генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сода маркасы белүгә шәмнә бу Кукмара ул Россиядә ясалган, сделан в России дигән име. Кукмарада инде аңлашыла бит. Заводлары шунда. Үзебездә Россиядә җитештерелә әйтүемчә, аларга мөмкин бу савыт-сабаларны интернет кибет аша
яисә үзләренең фирменный кибетләрендә. Фирменный кибетләре бар Кукмарада. Казанда 4 адрес, Павлюхина урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б, бу Горький парк сөйдә үзәгенең беренче катында, шулай ук Мусин урамы 23Б, һәм дә инде Ленинградский урамы 27. Туган көннәргә, һәр бәйрәмнәргә, менә теге беренче май бәйрәмнәре якынлаша, урамда менә үз йорты белән торучыларга бигрәк тә инде, бигрәк тә менә шундый күп казаннар, төрле литрдагы. Ул казаннарны бит багажникка салдың, алып киттең, урманда бит ачык ут яндырга ярамый. Аларныкын ярый. Менә шул. Куркынычсызлык кагыйдәләренә Мин үземнекен кайларга гына җиртмәдем инде. Ничә кешегә бүләк иттем инде, бөтенесе дә рәхмәт укыйлар әле һаманда менә. Аларда нержавейкалары да бар, алюмин да бар, кирәк булса менә мондыйлары да бар. Бөтен төрле диаметрдагы, төрле литрдагы казаннар, кәстрүлләр барысы да бар. Кукмара кибетләрендә. Аларга рәхмәт. Хәзер. Күрсәттем бит мин сезгә, әйме? Мин карап Тапшырыбызның шарты буенча, сез аны адрес ясамагач, сез бүгенгә җиңүчеләр түгел. Сез җиңелдегез, дусларым. Бер нишләптә булмый. Кызганыч нишесең? Ләкин бүген 1 апрель. Дигән Ны өмет истә бар. тотып, Нишә әйттем инде аны. Рәхәт син алып әйткәч бирмим инде. Әле дирәсиме 1 апрель бүген дип. Рәхәтләнеп кулланабыз. рәхмәт бик зур. Әйе. Бу бик кыйммәтле бүләк, истәлекле бүләк. Истәлекле бүләк. Һәр вакыт мине искә алырсыз, ТМТV телеканалын искә алырсыз. Кукмара заводын җитәкчеләрен, кемнәр оештырган, кемнәр тотып тора заводны. Шуларга рәхмәт укый пешерсәк, безгә савап бит инде. Шулай. Менә шуңа күрә савап булсын дип. Әйдә. Бирәбез әле. Безнең ТМТV телеканалы исеменнән тәмлек рәштән, миннән Кукмарадан менә сезнеке, яме. Амынсын инде без кичтән авыз ачарбыз әлегә. Менә шушы табада биленнәр пешереп, алып килеп сыйлап чәй эчертергә дигән вәгъдә калам инде. Тукта, юк. Биленнәр пешереп, кунакка чакырырга дигән. Монда килмәскәме? Юк, монда да килсәң була. Башта кунакка чакырбыз. Ярый. Йөрергә яратабыз. Баларын да таныштыра башларбыз шунда. Алла берсен. Егет бар дисез, инде кызлар. Кыскасы ифтарга сезгә киләбез дә, аннары белән ашарга безгә барабыз. Юк, башта сезгә барабыз. Әйдә, сез. Бик кызык, син тукта безгә киләсез булса мин алып каламын. Ярашалар да. Шуны белән тапшырыбыз төгәлләнде. Ахырына якынлашты. Тәмле яшик, тәмле ашык, сезгә без гаилә бәхете телик. Балаларыгызны исән-имин шулай бергә үстерегез, күңелле яшәгез. Концертларыгызда барып куегыз. Бер үк теге күңел төшерергә кирәк түгел. Шулай. Нитмәде, булай булмады, киресенчә тәк нәрсәне үзгәртергә һәм үсештә булыр. Менә шулай. Сезгә дә үсешләр, иҗади уңышлар телибез. Амин. Бергә булып, бердәм Рәхмәт булып. чакыруыгызга. Һәм тәмле крашны харатны сайын күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, дуслар. Пока-пока.